Шагыйрь көндәлеге Башкортстанның халык шагыйре Рами Гариповның тормышы һәм иҗат елына багышланган фильм төшерү эше тамамланды. Иҗади төркем монтаж эшенә тотынды. Фильм төшерү эше барышы һәм башка үзенчәлекләр турында студия қонағы сценарий авторы Салават Юлаев премия лауреаты Гөлсәсәк Саламатованы һөйләшәбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Мәсәк Дәүләтбай хәзер без һәдә күрүбезгә шатбыз. Рәхмәт. Шуннан хәлдәрегез нисек? Рами Гарипов турында картина өстендә эш тамаммы? Хәлдәр һәйбәт, кино төшерү майдансыгында эшләр тамам. Үдегә алдан әйткәнчә, хәзер монтажлау, тавыш яздыру һәм әлбиттә музыка белән бәйле эшләр. Нисә көн төшерелде? Бөтәһе 39 смена булды, әмма ләкин безнең бер тагылы төшерә торган көн калды. Ул да булһа Самара калаһында, Хамар калаһында үтәсәк, һәм уның турында әлбиттә интернет селтәрләрендә хәбәр булыр. Асылда бuna 40 көн. Фильмның режиссеры Булат Юсупов һәм был һезнең Башкортстан тарихына багышланган трилогияның өченче өлеше булды бит инде. Һез сценарий авторы буларак безнең шагыйребезнең Рами Гариповның тормышының кайһы ягына ныграк игътибар итәргә тырыштыгыз һәм фильмда ул кайһы яктан ныграк асыллана? Был беренче республика дип аталган трилогияның өченче өлеше. Сценарий язганда без әлбиттә Булат Тимербай улы Юсупов белән бергә эшләнек һәм ниндидер кайһы мәлдәрен Хыдык үстіне алырға, қайы мәлдәріне артық иғтибар бирмәскә һөйләшкәндәр булды. Асылда уның шагыйрь буларак формулашу турында һүз алып барырга. Чөнки уның бала сагы, үсмер елдары, әдәбият институтында укыган дәвре һәм әлбиттә уның башкорт шигърияте менән бер рәттән дөнья шигъриятенә килеп инеүе, иҗат итү башланган усыры, иҗадының емештәре биргән усырын һәм әлбиттә уның шәхес буларак формулашканы, ошо бөек талант ияһенең республикала калдырган идея турында һәм әлбиттә бuna Рами Гариповты бит замандаш буларак, шагыйрь буларак, талантлы кеше буларак, акыл ияһе, гыйлем ияһе буларак ошо фильмда асып калырга тырыштык. Тагыла бер көн Хамар өлкәнендә төшерергә калды тинегез, ә башка көндәр кайһы тарафтарда төшерелде? Шишмә районында төшерелде, Игнатовка, Түбәнге Хаҗәт авылдарында һәм башлыса Өфөлә. Өфөлә хатта кар яудырганһыгыз эсе яйгы көндә. Ул осрактарда булды. Был фильмга килгәндә лә теге 3D технологиялар кулланыламы, теге хромакей дип әйткәндә? Бында күбрәк бына шул фильмның картинаһы матур булу яһәтенән зур гына сыгымдар китте һәм ошо яһәттән күп эшләр эшләнелде, зур иҗади төркем эшләне. Шул Айгөл Байрамгулова итәкчелегендәге рәссамнар цехы дип әйтергә кирәк, улар чөнки кирәк икән Мәскәүдәге фатирда эшләнеләр, кирәк икән Өфөләге редакцияны эшләнеләр, нәшриятта эшләнеләр һәм бына безнең операторыбыз Станислав Амбарцумов, уның да талаптары бик югары булды һәм әлбиттә Булат Тимербай улы Юсупов ошо бөтә эш менән идара иткәндә, ул бөтә нескәлектәрдә күзеңдә тотылып, кино мөмкин тиклем матуррак, тулырак, байырак һәм әлбиттә тамашачыларның зауыгын канәгатьләндерерлек сифат менән эшләнелде. Шуңа күрә әйтергә кирәк, уның сыгымдары да күп булды. Һәр кем үзенә югары талаптар куеп эшләне. Һәм менә мин бүген тамашачылар алдында, мен Башкортстан халкы алдында әйтә алам инде, фильм төшерелеше яһәтеннән бик матур һәм күңелләрдә йылытырлык тойгылар уятырга өметтәр бирә. Әлбиттә, экранда без уларда актердар сагылдырган образдар аша күрәсәк без, кабул итәсәк без, төп геройдар турында һөйләп үтегез әле, кемдер улар? Төп геройдар безнең төп Рами безнең бала сагында хүрәтләнә, үсмер сагында хүрәтләнә һәм уның шагыйрь булып формалашкан сагында. Бала сагын безгә билдәле булган Арслан Кырымчурин уйнаны, үсмер сагын һәм шулай ук әдәбият институтында укыган, әле шигъриятка яңа килгән Рамиде Өфө дәүләт сәнгать институты студенты Ленар Баетов уйнаны һәм шагыйрьнең иң кызыл, иң көчле иҗади усырын әлбиттә билдәле актер Артур Кунакбаев тыңландырды. Фильмды безнең тамашасы касан күрә? Фильмда Алла буйырга бына Башкортстанның халык шагыйре Рами Гариповтың тууына 90 ел тулган көндәрдә, ягъни ул киләһе елның февраль көндәрендә тамашачылар хөкеменә сагарырбыз. Халык менән тагыла бер тапкыр Рами, уның шигърияте, уның замандаштары һәм бына безнең халыктың иң талантлы улы хакында кино телендә премьер аша һөйләшербез.
үмит итәбез. Әгәр дә тамашасы һораһа, ни өчен киләһе ел гына февраль тиһәләр, теге тамашачылар теге фильм төшерелү ул бер эш. Әйе, бына Илгиз, син был эшләрде бик яхшы беләһең, тимәк ул кино төшерү майдансыгында эш тамамланды. Ул эштең төп өлеше дип һәм бит аның бит әле башкаралаһы эшләре һәм бына ошо команда эшләгән команда ул кайдалар таралмай. Алар артабанда эшләрен дәвам итәләр. Тимәк улар кино майдансыгында түгел, артабан төшерелгән кадрларга карап, тавыш яздыру булһынмы, монтажлау булһынмы, ниндәйдер теге яки бул графиканы төзәтү булһынмы, я булмаһа көй яздыру булһынмы, бит шулай күп кенә вакыт талап иткән эш. Күп кенә вакытты ла талап итә, ул зур көстө лә талап итә һәм әлбәттә бер генә кешенең ише түгел ул. Фильм төшерү процессын без социаль сетьләрдә күзәтеп бардык, кайдадыр өлешләтеп, хатта сәхнәләрдә лә күреп бардык. Халыкка мөрәҗәгать иткән вакытларыгыз булды, ярдәм һорап, ниндәйдер әйбер кирәк, хатта автобус кирәк дип тә мөрәҗәгать булды. Нисек халык һезгә ягын күрһәттеме? Кушылды. Без менә Рәми Гариповка халыктың ихтирамы, һөюе, хагынуы бар икәнен белдек. Һәм бына безгә әйтәйек, теге яки булмашына кирәк булды икән, без ул мәсьәләне бернинди кыенлык хәл итә алдык дип мин горурланып та, мактанып та әйтә алам. Һәм бына күмәк сәхнәләрдә халык үзе әзерләнеп, әзер килеш киенеп килеп төште бит инде. Һәм теге яки бул кирәкле реквизиттар булһынмы, ул халык ярдәм итте. Бында бына халыктың хәтһез өлешен фильмда күренә. Бер генә минут вакытыбыз бар, даими тамашасыбыздан һорау килде, тагы кайһы билдәле шәхестәр турында фильм төшерергә хыялланаһыгыз? Без былтырла һөйләшәбез. Безнең шул катлы матур командабыз барлыкка килде. Булат Юсупов җитәкчелегендә Сапан Дагиевна Бабичева менән бергә, безнең продюсерыбыз Леонид Филинов һәм бына безнең менән әле бергә эшләгән Станислав Амбарцумов та бит бик яратып кабул итәбез дә. Айгөл Байрамгулова бар, Элия Байрамгулова эшләй, Гөлнара Яруллина эшләй һәм бына ошо команда киләсәктә лә зур эшләр, матур проекттар, безнең халыктың гыйдык кашы булырдай әйберләр, эшләр тәкъдим итер дип без үзебезгә максат куйганбыз һәм шул максатка көнләп, сәгатьләп һәм әлбәттә халык менән бергә барабыз. Максаттарыгызга ирешергә теләбез. Зур рәхмәт студиябызга килгәнегез өчен. Салават Юлаев премия лауреаты Гөлсәсәк Саламатова булды был иртәлә безнең белән. Уңышлы көн һезгә. Рәхмәт.